милләттәшләр! Добрый вечер, дорогие друзья! Вот и снова весна, снова март. Яңадан Себер иле, яңадан Төмән, яңадан Зөлфәтин Нуров, Түймәк. И это значит, что когда все повторяется, это уже традиция. Әйе, инде 4нче ел Төмән өлкә җирендә үткәрелә торган яшьлек, гүзәллек бәйрәме бик матур язгы традициягә әверелгән дип әйтергә була. Таким образом, всех нас сегодня вновь ожидает ослепительный блеск красоты девушек, участниц финала конкурса «Себер Йылдызы 2011». И искрометный задор юношей, участников финала конкурса «Татар ЕГТ 2011». Хөрмәтле тамашачылар, белмим сез ничектер, ә менә мин шушы конкурсны ел сайын зарыгып көтеп алам. Һәм сагынып, ашкынып, чаба-чаба Төмән җиренә сезнең янга ашыга-ашыга киләм. Сагынып беттем үзегезне, сез дә сагындыгызмы? Шулай булгач, җәмәгать, без инде башлыйбыз. Итак, встречайте финалисты традиционного областного конкурса «Звезда Сибири» и «Джигит 2011». Сезнең алкышлар!
кылычы тотып биеген егетлер шын татар егеті Жигит образын көз алдына китерә. Ә инде нечкә билле кызларыбыз язгы чәчәкләрне хәтерләтә. А кому же в этом году предстоит оценивать всю эту красоту? Хөрмәтле конкурсантлар, хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез 2011 елның Себер йолдызы һәм татар егете конкурсының жюри әгъзалары белән танышыйк. Руководитель департамента по культуре и связям с общественностью Конгресса татар Тюменской области, член Лиги профессиональных имиджмейкеров России Валима Сагитовна Ташкалова. Татарский общественный деятель Рустам Рашидович Галимов. Художник-модельер, член Союза дизайнеров России, обладатель различных наград международных, всероссийских конкурсов дизайнеров и фестивалей мод, директор студии Fashion Studio Nimax Максим Некрасов. Заведующая кафедрой татарского языка и литературы Тобольской государственной социально-педагогической академии, профессор, доктор филологических наук Флёра Сагитовна Сайфуллина. Начальник отдела по взаимодействию с политическими партиями и общественными объединениями Комитета по делам национальностей Тюменской области Эльшан Наджмеддинович Джафаров. Директор филиала телерадиокомпании «Татарстан Новый век» в городе Тюмени Артур Альбертович Гараев. Председатель жюри, председатель исполкома Конгресса татар Тюменской области Ринат Хамзиевич Насыров. Хөрмәтле жюри әгъзалары, сезгә эшегездә уңышлар телибез һәм инде конкурсыбызның беренче өлешен башлап җибәрәбез. Сейчас начнется первый тур конкурса «Визитка», в котором участникам представляется возможность обаять зрителей и жюри. Егет кызларыбызга үзләре турында татарча 1 минут эчендә мөмкин кадәр булган мәгълүмат җиткерергә кирәк булачак. Задача участников в течение этой 1 минуты как можно больше и интереснее рассказать про себя. Шулай дип әйдәгез, безнең конкурсантларыбыз белән якыннанрак танышыйк. Ох, яхшылап бейдік. Яхшылар мәсәс хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Курмандаев Айдар, 21 яшьле малай булам мин. Лянтор дигән турада туып үстем. Әмма әтием Татар Вагай авылыннан, әнием Юрмытан булатлар. Икесе дә Вагай районнан. Төньякта мәктәпне бетереп, килдем Түмәнгә укыгалы. Хәзер Түмән дәүләт нефть һәм газ университетының 5нче курсын бетереп ятам. Кибернетик кафедрасында укыйм. Тагын да гитарада уйнай алам. Баянда уйнай алам. Биегәле үрәнәм. Ә бүген мин сезгә йырлайм. Беләсезме, шатлыгым нимәдә? Мин татар егет, торам татар бәйгенең сәхнәдә. Азалда сез, дуслар, туганнар, татарлар. Рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Мин Диләрә Хәмидуллина. Ялут районы Исәт авылында туып үстем. Рәхмәт, язмыш насип итте миңа. Әнинең матурын, әтинең батырын. Сеңлем Резида чәчәк сыман матур ул. Энем дә мин бигрәк тә уңган ул. Мәктәп еллары минем гөрләп үтте. Иң матур мизгел булып, татар теле олимпиадаларында катнашып, дипломнар, грамоталар белән тулып. 18 яшь тулганча, тормыш чыганагы булган, һөнәр саларча, тирән белем алырча. Түмән педагогика коллегиатының 3нче курс студенткасы, туризм бүлеген тәмамлаучысы.
Укудан тыш җәмгыять эшемне бик тырышып башкарам. Яшь буын оешмасында кызык мәгълүмат, күп дуслар табам. Үзем мин бик сәләтле, тырыш, җитез, үткен һәм уңган кызчык. Биеп, җырлап сәхнәләрдә ут аттырам, шат-шат. Үстерәм мин матур гөлләр, Мәскәүләрдән җимнәр алдырып. Бүлмә түрен, өйне ямгә күмеп, күңелләрне хәйран калдырып. Тозлы камыр да минем кулда әйләнә шедеврларга. Чәчәк сурәтләре төшә, тәмле салат, кош телләргә. Бәйгедә катнашам, зур теләк белән. Үземнең көчемне санап, дуслар табу, аралашу ният белән. Ә сезнең каршыгызда сөйлим, каушап кына. Миңа тавыш бирсез дигән зур өмет белән. Аллам биргән һәр көнне төнне дә кабатлыйм тылсымлы сүзләрне. Сәламәт, озын гомерле, парлы, бәхетле кыл Аллам безләрне. Рәхмәт. Исәнмесез, мөхтәрәм дин кардәшләрем, милләттәш туганнарым. Сезгә иң изге теләкләрем белән мин Руслан Ильясов, Борынгы Себер шәһәреннән Табалдан күп сәлам алып килдем. Мин гүзәл Башкортстан Республикасының Әлшәй районының Шылтырап аккан Ямлы Дим елгасы буена урнашкан иң матур Гәйнәмәк авылында дөньяга килгәнмен. Әтием белән әнием Мегион шәһәренә күчеп килгәндә, миңа бер генә яшь булган иде. Шуңа карамастан минем телем туган авылымда карт әтием һәм карт әнием кочакларында татарга ачылды. Шуңа күрә җәйге ял вакытларымда да туган авылымда үткәрдем. Малайлар һәм кызлар күршеләр белән су буенда яшел тугайларда уйнап үстем. Хәзер педагогия академиясының 4нче курс студентымын. Укудан башка студентлар оешмасында спорт көрәшләрен алып барам. Мине татар халкының киләчәк язмышы бик борчый. Менә шушы изге хыяллар, өметле теләкләр мине татар егете бәйгесенә алып килделәр. Зур рәхмәт. Кадерле дуслар, мин Себер кызы Фатыйхова Гүзәл. Исемем кушылган шулай. Гүзәлеккә кичкенәдән күңелем минем омтылган. Яратам әтиемне, сылу матур әниемне, яратам туган илне, туып үскән иемне. Себер җирендә үстем, бию остасы булырга тырыштым. Сибир йолдызы булып Төмәннән Стамбул фестивалендә катнаштым. Хәзер миңа 19 яшь. Төмән дәүләт төзүчеләр университетында 1нче курста укыйм. Киләчәктә экономист булам. Милләтне дә файда кылырга бар минем теләгем. Үз телемдә сөйләшеп, унган халкымны сөеп, яшәсем килә гөрләтеп, туганнарымны яратып. Рәхмәт. Yaxshimiz qadrli do'stlar. Qayerdichi? Да, yaxshimiz qadrli do'stlar. Men Azat Xaliulin. Menga 18 yash. Atam mening Mulla Шоуның, инәм mening rus millәтеннән, әмма мин татар соста көпләшәм. Хәзерге вакытта Авыл хуҗалыгы академияның товароведение факультетында 1нче курста укыйм. Мин өлкә татар яшьләр союзының эшләрендә катнашам. Шулай ук татар радиосы белән татар партияләрен үткәрәм, татар дискотекаларын оештырам. Үзебезнең татар хөрүкәтләрне хуш күрәм, яратам. Үз халкының мәдәниятен күтәрергә тырышам. Буш вакытында футбол уйнайм, музыка ясам, көтеп шөгыле музыка ясау. Һәм сез бүген ишетерсез. Бу конкурска мин яңа тәҗрибә алыр өчен, яңа дуслар белән танышу, яңа белем алыр өчен килдем. Рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, Зифа буйлы, бөдрә чәчле, мин Хисамуддинова Руфилә.
Табыл елгасының агымы ягында саф һавалы, бай табигатьле яңа Атял авылында үсеп җиттем. Миңа хәзер 19 яшь. Мин Төмән өлкәсенең педагогия коллегиясендә 3-нче курсында укып киләм. Буш вакытында яшьләр Төмән өлкәсенең яшьләр оешмасында актив катнашам. Минем уем тырыш, ышан, елмай, шул вакытны синең һәр нәрсәң килеп чыгар. Минем уем бөек рус язучысы Антон Павел улы Чехов белән бер. Һәр нәрсәнең бөтен йөре матур булырга тиеш. Киеме дә, уе да, жаны да. Мин яратам җырларга, кишен китап укырга, төрле конкурсларда катнашам. Кул чабызны көтәм мин. Исәнмесез, кадерле дуслар, мин Салават Сабиров. Чыкча авылында туып үстем. Чыкча урта мәктәбен тәмамлап, Төмән дәүләт университетына укырга кирдем. Мине 19 яшь. Филология һәм журналистика институтын 1-нче курсында укыйм. Үзебезнең туган телебезне, милли гореф-гадәтләребезне, күп кырлы мәдәниятебезне бик яратам. Һәм бай тарихыбызны өйрәнәм. Габдулла Тукай, Муса Джалил, Якуб Занкиев, Булат Сөлейманов әсәрләрен укырга яратам. Спорт белән шөгыльләнәм. Иң яратканым волейбол, әдәбият, фәлсәфә, психология, биология, обществознание фәннәре, кино, җыр, бию белән кызыксынам. Филология бүлеген тәмамласам, 2нче югары белем алырга телим. Татар егете конкурсында катнашу мине яңа тәҗрибә, дуслар һәм илһамлы хисләр бир дип өметләнәм. Бу конкурсында катнашу мине бу конкурста килем, көчемне сынарга дип килдем. Һәм үземне яхшы, намуслы һәм шәфкатьле кеше дип саныйм. Рәхмәт сезгә. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Мин Җәмилә Шарафутдинова, миңа 17 яшь. Чыгышым белән Яркау районы Тархан авылыннан мин. Әби-бабайларым да шунда яшиләр. Хәзерге вакытта Төмән шәһәренең 49-нчы мәктәбендә 10-нчы сыйфында тырышып белем алам мин. 6 яшемнән рәсем ясау белән шөгыльләнеп, хәзер чаклы дәвам итәм. Мин үз рәсемнәремдә туган авылны, аны гүзәл табигатын күрсәтергә тырышам. Яратам мин дус эшләремне, туганнарымны, яратам халкымны, аның мәдәниятен дә. Рәхмәт сезгә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Мин Валеев Марат. Миңа 24 яшь. Төмән шәһәрендә, Парфен районында әни, әти һәм энем белән яшим. 9-нчы мәктәпне тәмамладым. Аннан соң 18-нче лицейга укырга кирдем. Анда мебель һәм столер җитешлеген алып чыктым. Кичәнә чактан мин бик нык җырларга яратам. Татар җырларына һәм аның кабатланмас моңына гашыйкмын. Бәйгегә килүемнең сәбәбе үземнең сәләтләремне күрсәтү һәм аларны үстерү юлларын табу. Яңа иҗатчы дуслар белән танышу. Милли мәдәниятне, гореф-гадәтләрне саклап калу өчен барлык мөмкинлекләрне кулланасы килә. Рәхмәт, дуслар. Исәнмесез, дуслар. Мин Лилия, Някин кызы. Тудым ерак Себердә. Чит якларда үссәм дә, сөйләшәм туган телемдә. Әти-әнием кичкенәдән татар телен өйрәтте. Татар кызлары да тыйнак, акыллы бул дип әйтте. Халкым гореф-гадәтләрен сөйләде карт әтием. Милли кул эшләрне өйрәтте карт әнием.
Апам белән сеңлем бар. Без һәр чак дус һәм тату. Алар миңа иң кадерле, иң сөйкемле һәм матур. Табигатькә гашыйкмын мин, телем эколог булырга. Тирә-якны чистартырга, дөньяны матурларга. Җир биюне дә яратам, уйныйм фортепианода. Моңланып киткән чакта күз сузам флейтада. Конкурста катнашуымның максат сәрле гади. Үз-үземне сонарга һәм дуслар табарга телим. Рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Мин Батыр, татар егете, барлык якларым шуңа килешле. Егеткә тиешле 72 һөнәр эясе, кызлар күңелен яулап аласы. Үзем Руслан Илшат улы Бабшанов буламын. 22 ел элек 8 март көнне Төмән каласында туганмын. Атием Түзүче, үзем Улашныкы, анеем Укытучы, үзе Индрәнеке. Амин апам белән Төмән каласыныкы. Исемем Руслан, Руслан дигәнне белдерә. Йөрәгем нечкә, күңелне сиздерә. Үзем биим, үзем җырлыйм, төрле музыкаль инструментларда уйныйм. Төзүчеләр университетында тырышып укыйм, фәнни конференцияларда уңышлар яулыйм. Буш вакытымда дуслар белән йөрим футбол уйнарга. Аннан алта 9 ел йөрдем спорт бию центрга. Үземнең гаиләмне эзләп яратам, туганнарны бик хөрмәт итәм. Бөек татар халкыны ихтирамым арта, киләчәккә зур өметләр артканнан арта. Игътибарыгызга рәхмәт дуслар. Мин Хамидулина Регина, менә 16 яшь, тумышы белән Түбән Тау районынан, Тарман авылыннан. Хәзерге көндә Төмән шәһәренең 39 мәктәбендә 10 сыйныфта укыйм. Мин татар кызы буларак туган телемне яхшы беләм, татарлыгы белән каралам һәм гореф-гадәтләрне сакларга тырышам. Себер йолдызы конкурсына мин үземнең максатымны һәм сәләтне үстерергә килдем. Татар теле этносына йөрим. Себер йолдызы bu konkurs mina buluşur diye uyluyum. Bu konkurska ildim yana dostlar tavrıga. Elbette min alarını taptım. Hem sәләтне үстерергә килдем, ilham табырга килдем. Рәхмәт. Исәнмесез? Минем исемем Айнур. Айнун нуры билгеле. Исемен җисеменә туры килеп, мине бизәп тора билгеле. Мин Захидуллин Айнур. Елан-еланның үгез бозау йолдызыгында Төмән шәһәрендә туып үстем. Миңа 21 яшь. Минем әнием Людмила, әтием Гамил. Татарстаннан Балтач районыннан. Хәзерге вакытта Төмән дәүләт төзүчеләр университетының 5-нче курсында белем алам. Мин үз халкымның телен, гореф-гадәтләрен хөрмәт итәм һәм яратам. Алкышлар. Кичкенәдән татар җырларын бик яратып тыңлыйм һәм аларга кушылып җырлыйм. Бию сәнгатен дә бик яратам. Хәзерге көндә дә татар халык биюләрен яратып башкарам. Үземнең чыгышымны шундый сүзләр белән тәмамлыйсым килә. Сез дуслар миңа ышаныгыз. Мин сөйләгән халык сүзләргә киләчәктә исемем Балкыр минем. Төмән татарлары күгендә. Рәхмәт дуслар. Хәерле кич дуслар. Минем исемем Наиля Гизатуллина. Миңа 23 яшь. Әнием Башкортостан якларыннан, әтием Новосибирск өлкәсеннән, үзем Казахстан Республикасында Караганда шәһәрендә тудым. 18 ел элек гаиләм Тобольск шәһәренә күчте. Монда мин мәктәпне уңышлы тәмамладым. 14 яшемнән 3 ел буенча туган тел тапшыруын алып бардым. Татар телевидениесында журналист булып эшләдем. Татар бию ансамблендә катнаштым.
Буш вакытымда яратам безнең татар халык ашларын пешерергә, чигу, бию, спорт белән шөгыльләнәм. 2009 елда Төмән дәүләт университеты Икътисад факультетын кызыл диплом белән тәмамладым. Хәзерге көннәрендә Төмән шәһәрендә торам. Алган һөнәрем буенча яраткан эшемдә эшлим. Себер йолдызы конкурсына килдем. Яңа тәҗрибә алырга, яңа дуслар табырга һәм үземнең көчемне минем өчен яңалыкта сылап карарга. Чөнки мин теләгәнемне гомергә ашырырга һәм көчемнән килгәнне артык итеп ясарга өйрәнгән. Рәхмәт сезгә. Исәнмесез, кадерле дуслар, мин Эмиль Камалов. Индрә егетләр кузгалдык, ярышта катнашырга. Җиңсезләнеп килдек монда, көчләрне сынашырга. Университетта укыйм, инде 3нче курста. Гаилемне бик яратам. Дүртәвебез, дуста. Клубта диджей булып эшлим. Яшьләр бии таманда. Музыканы бик яратам. Баян җырлый колымда. Катнашка төп сәбәбем яңа дус, ишләр табу. Ул гына түгел бит әле, миллекне өйрәнү. Татар милләт кешесе мин, бер дә ким түгел татар. Төз баш ярый, зәңгәр күзләр. Буйсыным, Ходай шөкер. Компьютерларны төзәтәм, куям интернетта. Катнашка мин өлгерәм, әмәл группасында да. Киләчәктә кем булырмы? Бу башта чуалган фикер. Кадак-кагар тырышканы, дөрес юл бар, барыбер. Рәхмәт сезгә. Саумысыз, хөрмәтле дуслар. Минең исемем Диана Ромаева. Миңа 21 яшь. Үзем мин Омск шәһәрендә туып үстем. Бүгенге көндә анда торам. Атам да, инәм дә мин Омск өлкәсенең Кушкүл авылынкылар. Без гаиләдә 3 кыз, мин иң олылары булам. Китегәмәләр минең игезәкләр, Лиана белән Яна. Китесәмдә мин музыка мәктәптә укыдым. Пианино уйный беләм. Мәктәпне бетергәч, Омск дәүләт сервис институтка укырга өлгердем. Быел аны бетереп диплом алам. Хәзер мин Алмаз дигән татар яшьләре оешмасында булып, активист булып йөрим. Оешмабыз без концертлар, түгәрәк өстәлләр, төрле бәйрәмләр үткәрәбез. Үзем мин йырлагалы, биргәле яратам. Гомеремдәге хыялым татар кафе ачу безнең шәһәрдә. Ул кафеда татарлар татар ашларын ашап, чайларын эчеп, татарча гәпләшеп, аралашып утырсалар, бик яхшы булыр иде дип уйланам. Рәхмәт. Конкурста катнашуым белән мин максатыма ирештем. Рәхмәт сезгә. Хәерле кич барыгызга да. Рәхмәт килгәнсез безне карарга. Татар егетен, Себер йолдызын безнең арадан сезгә сайларга. Сөйләргә чыктым мин сезнең янга, кыскача гына үзем турында. Танышып китик, әйдәгез алдан. Минең исемем Сәбитов Вилдан. Киндерле була туган авылым, әти, әни дип ачылды телем. Татар балалар бакчасыннан соң татарча алдым мәктәптә белем. Актив катнаштым барлык чараларда, агитбригадалар, концертларда, оттырмадым спорт ярышларында, уйнадым татар спектакльләрендә. Хәзер инде мин студент булдым. Нефть һәм газ уку йортына кердем. 3нче курсны тәмамлап киләм, 2 елдан соң инженер булам. Татар егете бәйгесенә мин үземне сынарга килдем. Мин бишен татар авыл малае, әйдә, тырышып карыймчы дидем. Өметсез шайтан ди бездә халык, ятып калганчы дим, атып калыйк. Сезнең хөкемгә язмышым салам, һәм шуның белән сүземне тәмам. Игътибарыгыз өчен сезгә зур рәхмәт, безгә уңышлар теләп калыгыз. Мин сезгә яхшы кәефләр телим. Тамаша карагыз, күңел ачыгыз. Исәнмесез, хәерле кич,
кадерле тамашачылар. Мин Гүзәлия Хәлил кызы Хәмидуллина, Ялуторы районында иң матур табигать кочагында урнашкан Исә тауында туып үстем. Мин үземне бәхетле дип хис итәм. Чөнки татар авылда, татар саут телендә, татар тату һәм мәхәббәт тулы гаиләдә туып үстем. Һәрбер бала дөньяга үз сәләте белән туа. Мин дә кечкенәдән үк җыр, моң яратып үстем. Мәктәп елларында да җыр, бию белән бәйле булган конкурсларда актив катнаштым. Мәктәп елларым бер матур мизгел булып шаулап үтте. Тырышуымның нәтиҗәсе көмеш медаль булды. Рәхмәтлемен язмышыма, әти белән әниемә, тырыш, акыллы, сәләтле кыз булып үсүемә. Үзем дә мин куелган максатларыма һәр вакытта ирешергә тырышамын. Хәзерге көндә Төмән нефть һәм газ дәүләт университетының реклама бүлегенең 3-нче курс студенткасы. Укудан тыш инглиз телен үзләштерәм, төрле конкурс бәйгеләрдә катнашырга тырышам. Себер йолдызы бәйгесендә катнашуымның максаты үземнең милли үз аңымны үстерү теләге. Татар халкыбызның горур гадәтләрен тирәнрәк үзләштерү. Нияттәшләрем арасында яңа дуслар табу, алар белән үзебезнең саф татар телебездә аралашу минем өчен этәргеч булды. Мин үземне чын татар кызы дип саныйм. Шуның белән бик горурланам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Исәнмесез, кадерле кунаклар, дуслар, туганнар. Индре егете мин Хайдар Курманов булам. Әтием Сәлим, әнием Алсу, мин алар белән торам. Мәктәпне тәмамлагач кердем укырга сельхозга, быел 4-нче курста җитә вакыт дипломга. Уйныйм баянда, гитарада, гармунны да сыздырам, җырлыйм татарча, урысча да, себерчә төйдереп бии да алам. Драмкружокка да теләп йөрдем, йөрим әле һаманда, сәхнәдә күпме рольләр башкардым, башкарырмын әле тагында. Бәйгегә килдем мин, үз көчемне санап карарга, татар яшьләре белән танышырга һәм җиңүчеләр санына керергә. Яхшы, кадерле дусларым. Минем исемем Латыпова Ленида. Миңа 17 яшь. Әтием Ялуторы районының Сәйл авылдан, әнием Шалахи районының Исәт дигән авылдан. Гаиләдә без 3 бала. Мин иң зурлары. Хәзер 63-нче мәктәптә 10-нчы сыйныфта укыйм. Киләчәктә мәктәпне бетергәч, Төмән дәүләт университетының Икътисад факультетына укыгалы кергәле хыялланам. Балатыктан үземне төрле һөнәрләргә оста дип табам. Спорт белән булам. Иң яраткан спорт төрем сәгънәт гимнастикасы. Конкурсның килүенең максаты үземне сынау, яңа кызыклы кешеләр белән танышу һәм белемнәремне арттыру. Рәхмәт. Шулай да безнең егет кызларыбыз үзләре белән таныштырдылар һәм инде татар телендә ни дәрәҗәдә сөйләшүләрен күрсәтеп киттеләр. Хәзер аларны без инде сәхнәдән озатыйк, икенче чыгышларына әзерләнә торсыннар һәм әлбәттә көчле алкышлар бүләк итик. Берсеннән берсе шибәр, берсеннән берсе акыллы, берсеннән берсе матур. Ник алданрак өйләндем дип уйлап куйдым әле үземдә. А пока наши девушки и юноши готовятся к следующему выходу на сцену, мы предлагаем вам фоторепортаж с конкурса. Ежегодно долгожданным моментом в череде весенних событий в культурной жизни Тюмени и Тюменской области остаются областные конкурсы. Сибирь-Йолдызы – конкурс красивых, гармоничных, талантливых, скромных татарских девушек. И Татар-ЕГТ – соревнования умных, сильных, уверенных, способных джигитов.
Именно здесь, в своеобразной кузнице потенциальных звезд, национальной гордости татарского народа, из благородных воспитанных юношей и девушек, не лишенных обоснованных временем амбиций, юношеских представлений о жизни, подкрепленных дерзостью свойственной молодости, выковывают и зажигают новых блистательных звездочек. Вниманием и заботой окружают молодых конкурсантов организаторы конкурсов Сибирь Йолдызы и Татар ЕГТ, Конгресс татар Тюменской области и Центр татарской культуры города Тюмени. Каждый из этапов конкурса сложен по-своему. Это первые встречи на кастингах, возможность заявить о себе молодом человеке как личности неординарной, полуфиналы, где юноша и девушка уверены в себе и полны сил, и финал, когда необходимо доказать в первую очередь самому себе, независимо от результата конкурса, что ты часть той самой золотой татарской молодежи, за которой будущее. Все эти шаги конкурсантов для организаторов важны, поэтому внимание и забота – это основной принцип в работе на каждом этапе конкурса. Организация проектов подобного масштаба и значимости – это большая доля ответственности, которая лежит на плечах организаторов. Ведь перед ними стоит непростая задача – предоставить возможность и помочь молодому поколению проявить себя, поближе познакомиться с родной культурой и обрести новых друзей. Небольшой жизненный опыт молодых претендентов на звание Сибирь Йолдызы и Татар ЕГТ, а именно багаж навыков и умений, полученных в семье, школе, институте, здесь приумножается во много раз и в очень сжатые сроки. Конкурсантов учат многому. Красиво ходить по подиуму, гармонично чувствовать себя в танце, говорить и составлять тексты на родном языке, уметь правильно подойти к созданию неповторимого образа. В программе подготовки предусмотрены мастер-классы с психологами, чья тонкая работа с эмоциями конкурсантов помогает сосредоточиться не только на желании быть первым и победить, но и стать членом команды, научиться чувству локтя, пониманию и доверию друг к другу. Занятия по основам ислама, истории сибирских татар помогают духовному росту и национальному самосознанию молодых участников, важной составляющей внутреннего настроя участников конкурса. Казалось бы, молодецкой забавой для джигитов являются практические занятия по национальной борьбе куреш. Но и здесь легко найти обоснованный повод для соблюдения национальных традиций и обычаев. Ведь тот, кто владеет приемами куреш, наделен немалой силой, хитростью и ловкостью, необходимыми качествами для того, чтобы стать абсолютным батыром. Девушек для наиболее точного создания образа юной красавицы, любящей и почитающей своих родителей дочери, будущей послушной жены и невестки, умелой хозяюшки, обучают основам татарской национальной кухни. Из года в год меняются конкурсанты, меняется и сам конкурс. В этом году организаторы ввели много новшеств, что способствовало более тщательной подготовке к финалу. Так, участники конкурсов Сибирь Йолдызы и Татар ЕГТ 2011 года были размещены на 10 дней в санаторно-оздоровительный лагерь «Витязь». Их распорядок дня был плотно расписан. Утро начиналось с задорной зарядки в 8 утра и заканчивались последние занятия и репетиции едва ли не в 11 ночи. Словно губка, ребята с большим интересом впитывали в себя знания и всю необходимую информацию, которая пригодится им не только для участия в конкурсе, но и в дальнейшей жизни. Жесткий график и неусыпный контроль наставников, педагогов, изолированность от города и почти отсутствие свободного времени стали серьезным испытанием на прочность и твердость характера. Все это привело к ожидаемому положительному результату. Несмотря на некий соревновательный характер мероприятия, конкурсанты стали единой командой, достойной смены предыдущих участников конкурсов Сибирь Йолдызы и Татар ЕГТ. Приятной неожиданностью для участников нынешнего года стали предусмотрены организаторами конкурса уроки верховой езды. Впечатления у юношей и у девушек были самые разнообразные, от легкого страха, на смену которому пришла уверенность, до удивления, дающего чувство гармоничного единого движения благородного животного и всадника. Однако самым ярким событием 10-дневной подготовки не только для участников, но и для организаторов стала встреча финалистов всех годов. Ведь вот уже на протяжении 4 лет проводится конкурс Сибирь Йолдызы «Звезда Сибири» и 3-й год Татар ЕГТ «Джигит». На так называемом вечере встречи выпускников участники 4 сезонов знакомились, делились своими впечатлениями, рассказывали о своих ошибках и победах, давали советы и выражали слова благодарности организаторам.
В зале царила по-семейному теплая, дружеская атмосфера. И это неудивительно, так как за время подготовки к финалу участники становятся друг другу настолько родными и близкими, что их с легкостью можно назвать одной могучей, крепкой семьей. На этой встрече председатель Конгресса татар Тюменской области Ринат Хамзиевич Насыров назвал всех участников большой дружной командой, способной изменить жизнь к лучшему. На сегодняшний день Сибир-Йолдызы и Татар-ЕГТ – самые яркие конкурсы среди татарской молодежи. С каждым годом они набирают все больший оборот и привлекают к себе больше внимания. И кто знает, может именно этот конкурс станет стартовой площадкой для участников в достижении больших успехов в самосовершенствовании и в жизни. Следующий выход конкурсантов связан со свадебным обрядом никах. Юноши и девушки предстанут перед жюри и зрителями в красивой национальной одежде, которая поможет полнее раскрыть образ каждого из них. Шунан да менә безнең татар кызларына той күлмәгеннән кигән кызлардан күзне алып та булмый. Гөлнара, менә форсаттан файдаланып синнән сорыйсым килә. Синең киясең киләме тизрәк менә шул той күлмәген? Әлбәттә инде бала чактан алып һәр кыз баланың күз алдында менә ул үзен зур үскән булып күрә, ак күлмәктән күрә. Ләкин менә көтәм юк. Беренче юкмы? Юк, табалмыйм бердән ничек. Бәлки синең үзеңнең анда куйган теге требованиялар дип әйтәбез инде русча югарыдыр. Нинди требованиялар инде, Зөлфәт? Мен әйтәм, бай булсын, машинасы булсын, коттеджлары булсын, матур булсын, аннан акыллы да булсын бит, шунда кирәк. Бөтен требованияларым шул гына. Больше юк. Нәрсә дип әйтим, Гөлнара? Сиңа уңышлар теләп каласым килә. Юлыңда ак атка атланган принц. Атка атланган булмасын, ак Мерседеска атланган булса да бик рәхмәтләремне укырмын. Рәхмәт, Зөлфәт, амин, шулай гына була күрсен. Иң изге теләкләр сиңа. Без инде хәзер үзебезнең конкурсантларыбызны әйләгез каршы алыйк. Димәк, дефиле никах сезнең көчле алгышлар белән.
Birinci номер Айдар Kurmandayev. Aşık күңелле, ихтибарлы, шыдамлы егет. Birinci номерлы санасында Диләрә Хамидуллина. Игелекле, тырыш, эш сөючән кыз. İkinci номер Руслан Ильясов. Акыллы, шат күңелле һәм олы җанлы. Икенче номер Гүзәл Фатыйхова. Ягымлы, бөтен җирдә актив катнаша һәм гадел кыз. Üçüncü номер Азат Халиуллин. Җаваплы, иҗади һәм гаҗәп аралашучан егет. Üçüncü номер Руфилә Хисаметдинова. Күңелле, максатчан һәм актив кыз. Dördüncü номерлы егетебез Салават Сабиров. Тормыш сөючән, игелекле, бай рухлы егет. Dördüncü номер Җәмилә Шәрәфетдинова. Игътибарлы, сизгер һәм сөйкемле. Бишенче номерыбыз Марат Валеев. Максатчан, ярдәмчел, аралашучан егет. Бишенче номер Лилия Хәйретдинова. Ягымлы, сабыр һәм күңелле кыз. Алтынчы номер Руслан Бакшанов. Рәхимле, җаваплы һәм тырыш егет. Алтынчы номер Регина Хамидуллина. Эшчән, максатчан һәм уңган кыз. Җиденче номерыбыз Айнур Заһидуллин. Ашык күңелле, әдәпле, игелекле. Җиденче номер Наилә Гыйзатуллина. Батыр сүзендә нык торучы һәм сөйкемле. Сигезенче номер Эмиль Камалов. Тыйнак, акыллы һәм уңган егет. Сигезенче номер Диана Рамаева. Кайгыртучан, тырыш һәм әйткән сүзендә төгәл торучы кыз. Тугызынчы номерлы егетебез Вилдан Сабитов. Игътибарлы, олы күңелле һәм гайрәтле егет. Тугызынчы номер Гүзәлия Хамидуллина. Ярдәмчел, назлы һәм ягымлы. Хөрмәтле дуслар, 10нчы номер Айдар Курманов. Тормыш сөючән, гадел, ышанычлы егет. 10нчы номер Лениза Латыпова. Тәвәккәл, кайгыртучан, шәфкатьле кыз. Сезнең
Тегешле алгышларыбыз безнең конкурсантларыбызга. Монда отыручы күп кенә егетләрнең башында шундый уй йөгергәндер. Кара әле сине. Бу конкурс тамамлангач, керәсе дә җитәкләп ЗАГСка гына алып китәсе дип. Киемнәре дә әзер, үзләре дә бик шивәр, бик Кызлары да сылу дигән. Егетләре дә син әллә каян эзләп йөрмә. Ярар, Зөлфәт, рәхмәт, хәзер кирип карармын. На самом деле татарскому народу присуще множество благородных, добрых, красивых черт характера, которые передались нам от многих поколений предков. Әйді хәзер конкурсыбызның иң қызық яклары башлана җәмәгать. Шуңа күрә алкышларга әзер булып торыгыз. Уважаемые жюри и дорогие зрители, наши юноши и девушки своими творческими выступлениями представят созвездие талантов. Ох, как бы не ослепнуть от такой красоты. Әйдәгез, барышалык. Безнең гомер зур бәхет ул, кадерләрен белегез, шын күңелдән теләкләрен
bizden kabul etiniz. Bizning ömür zor baqit o, qadrlarini biliniz. Şın ko'ngildan tilaklarini bizden kabul etiniz. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр юлларығыз тазалықта, байлықта. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр юлларығыз тазалықта, байлықта. Салқын арада жел солмасын, үстірген гүллеріңіз. Танурыдай аяз болсын, келесі күнлеріңіз. Салқын арада жел солмасын, үстірген гүллеріңіз. Tanrıday ayaz bulsun, kilesi günlerimiz. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр юлларығыз тазалықта, байлықта. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр юлларығыз тазалықта, байлықта. Тұрмыш нұрлы, тұрмыш матур, яқты болсын көңіллер. Жырлар бізді, бер бізді, ұзын болсын ғұмырлер. Тұрмыш нұрлы, тұрмыш матур, яқты болсын көңіллер. Жырлар бізді, бер бізді, ұзын болсын ғұмырлер. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр юлларығыз тазалықта, байлықта. Бақытта, шатлықта, исәнлікте, саулықта, өтсін ғұмыр юлларығыз тазалықта, байлықта. Сандуғашым бек сарысым, нимоңым бар bu ayda. Senin köbek mağlı sabır idem şu ayda. Sandılaşım güzelim, tibetme dal üzege. Tüzer be kolbaş tüzer me. Tezerse de üzege. Başның балалары талдан именге ұшты. Сандуғашым телге кидеп сабыр итәргә кушты. Сандуғашым güzelim, тибрәтмә тол үзәге. Түзәргә колбаш түзәрме. Сандуғашның балалары басып сайрамый тошқа. Сағынулардан дәва юк, шул сабыр итүдән башка. Сандуғашың güzelim, тибәтмә тол үзәге. Түзәргә колбаш түзәрме.
Ötesin berinde her bir yolda İşik olduk senin yeşil gelen Biz bulmağacızken berke ulen Merhametli senin izgi soğuk günler Uzak yaşayan şadlık Юрасуй, ашасуй, үрдәк юсәрлек түгел шул. Сайрар кошта урман егып сагынам күсәрлек түгел. Сайрар кошта урман егып сагынам күсәрлек түгел. Алмағатсан алмалтын, әресен түгел малын шыл. Тез тусларым пақы өтсін тағы ерларымның әрі. Сіз тусларым пақы өтсін тағы ерларымның әрі. Юрымы суы, аша суы, үрдәк юсәрлек түгел шул. Сайрар кошта урман егып сагынам күсәрлек түгел. Сайрар кошта урман егып сагынам күсәрлек түгел. Сайрар кошта урман егып сагынам күсәрлек түгел. Зинур, а ты о чем так задумался? Ойға қалырсың мында Гүлнара. Мына біздің бит инде шушы егет кызларыбыз чыгышыннан соң безгә дә җырларга кирәк булачак, әйбер. Без дә җырлаячакбыз. Менә шушы егет кызларның бу талантларыннан соң без тамашачының күңелен яулап ала алырбыз микән? Менә шуның турында борчылам әле. Слушай, ты прав. Нет, ты посмотри, как они основательно готовятся. Пойдем тоже готовиться. Әйдә.
чак үтә идем янында. Ул да миңа иеп бөдрә башын куангандай карап тора иде. Очрашканда шулай аның белән күңелемә рәхәт була иде. Бер көн килсәм, күрәм, явыз куллар каенымны харап иткәннәр. Сылгалымның эчкә билкәенә балта белән чабып киткәннәр. Бөдрә башын иеп, сыгылып төшкән. Елап тора, яше түгелә, телгәләнде бәгърем. Ах, сылукай, кул күтәрде сиңа кем генә. Шул көннән соң инде мәктәбемә башка сукмак белән йөрдем мин. Тик бер кичне тагын шунда килсәм, искитәрлек хәлләр күрдем мин. Яраланган каен дәваланган. Кемнәр аңа ярдәм иткәннәр? Ак каенның күз яшьләрен сөртеп, яраларын бәйләп киткәннәр. Шатлык белән түгел, шелтә белән. Чайкый-чайкый, хәлсез башкаен, әйтә миңа төсле ак каен. Их син, дустым, их син, дускаем. Кем терелтте аны? Белә алмадым. Тик аңладым шул чак гомергә. Чын дус булсаң, ярдәм итә белсин. Дәва булсин сынган күңелгә. Çıkmayı bet çıkmayı. Менә bu tılsımlı ak күлмәкне киеп җибәрсәң, улым, үзеңнең прадедушкаң шикелле устайды бей уйнарсың. Кара әле, бу менә ак күлмәк минем әтинеке, Файзыл Хәмзәнеке. Шуны кияйде дә скрипкада уйнаса, әнием җырлый иде. Аннан соң гармунны тотады. Менә без тыпыр-тыпыр җыйдык. Әйдә син дә киеп кара әле. Әгәр килештер алсаң, мен дә шипейм. Честный слово. Әйдә. Şakırma yerim
Яулыклары белән кул селтәп, татар кызлары егетләрен Бөек Ватан сугышына озатканнар. Якуб Занкиевның ялкытта әтелгән мәхәббәт романыннан үзек. Төмән госпиталь 1942 елның көзе. Мин Зинур Абдулин артиллерия лейтенанты буларак фронтка озаттылар. Безнең полкның төп максаты көннән-көн алга үрмәләгән дошман дивизиясенең алга баруын туктату иде. Ләкин пушкалар җитешмәгәнлектән безгә леге ПТР, ягъни танкка каршы ататылган мылтыклар бирделәр. Мин мылтыкның беренче номеры идем, ә икенчесе Чуваш егет Константинов. Без төне буе тирләп эшеп окоп кыздык. Безгә икешәр гранаталар, байтак кына патроннар бирделәр. Төн чагыштырмыйча. Тыныч үтте дияргә була. Константинов дигәне таза, нык бәдәнле егет иде. Ул үткән вакытында тимер юлында машинист булып эшләгән. Сугышны бетереп кайтсак, мин сине Абдулин поездда башлаертырмын. Яме, дип сорады ул мине. Мин дускай дидем мин, достымның җилкәсенә кагып. Шулай була күрсен, син үзең дә Матрона белән безгә кунакка килерсең. Белсәң инде син безнең якларның гүзәллекләрен. Акадир кедрлар, грана юллар или бит безнең яклар. Жик-жик итеп кенә кулак төбенән үтеп киткән автомат чиратлары безне бу дөньяга кайтардылар. Таң аткач ук немецлар һөҗүмгә күчтеләр. Кара каршы атышу башланды. Гранаталар, снарядлар шартлау тавышыннан кулаклар тыңайды. Танклар да безнең позициягә якынлаштылар. Үземә иң якын торган танкның үзләре яны белән дә кылганны күреп, мин тиз генә патерымны төзәдем. Дошман танкынан күземне алмыйча гына «Константинов, тизрәк патрон бир!» дип кычкырдым. Егеттән җавап ишетмәгәч, мин кискен хәрәкәт белән артыма борылып карадым. Әле генә сугыштан соңгы тыныч көннәр кыяланган сугышчан дустым урында авыз канлы гына гәүдәсен күрдем. Константиновның өзіліп киткән башы тузан туфрак арасында бір шиттәрәккә аунап ята иде. Тешләрен шыгырдатып кысып, бер артлы гранатаны фашист танкына ташладым. Шуннан соңгысын хәтерләмим. Күпме ятканымны белмим. Үземә килеп күземне ачсам, беренче күргән кешем карашак бергәне булдырган карчык булды. Ыңгырашып аваз бирдем. Карчык авызыма кашык белән су салды. Түз
егет, генерал булырсың, диде ул миңа. Куцеваловка дигән авылында идем. В Рубашке родился җигит, дип әйтеп Куцеваловка авылдашлары. Яраланган аягымны бәйләп куйганнар икән. 3нче көнгә мин үземә килдем. Әкренләп тирнәй башладым. Süt, şekerli şey, үзенекен итте. Күрәсең, мин аякка бастырдылар. Мине салкын үлемнән коткарып калган Куцеваловка авылы кешеләренә 1000 рәхмәтләремне әйттем. Исән калсам, мәңге аларның яшылыкларын онытмам дип вәгъдә бирдем. Oynar yaşlarıma
яшәвемә. Добавить в конкурсную программу еще всего лишь несколько штрихов для того, чтобы окончательно раскрыть всю красоту наших участников перед зрителями и жюри. Siz biroz kuch istab jibaringiz bizning yigit qizlarimizga alqishlar o'qishlaringiz bilan.
вечерних нарядах добавили последние штрихи. Һәм инде әйдәгез әле кабаттан инде аларга көчле алкышлар бүләк итеп. Аларны атап китик. Айдар Курмантаев! Диләрә Хәмидуллина. Руслан Ильясов! Гүзәл Фатыйхова. Азат Халиуллин! Руфилә Хисаметдинова. Салават Сабиров! Шәмилә Шәрәфетдинова. Марат Валиев! Лилия Таирдинова. Руслан Бабшанов! Регина Хәмидуллина. Айнур Зафидуллин! Наилә Гыйззатуллина. Эмиль Камалов! Диана Рамаева. Вильдан Сабиров! Гүзәлия Хәмидуллина. Айдар Курманов! Һәм Линиза Латыйпова.